Исәмсіз эфирда душанбе күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина Алгатова кайбер темалар турында. Кемеровода Сәүдә үзәгендә килеп чыккан янгында 50дән артык кешенең гомере өзелде. Фаҗигадан соң Чаллыда да күңел ачу биналарын тикшерәчәкләр. Закон бозучылар күбрәк, штрафлар азрак. Наил Мәхтиев алкоголь сату өлкәсендә закон бозучыларга карата катырак торырга кушты. Акробатлар, 2 метрлы робот, хайваннар. Чаллы ТВ мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр өчен циркка билетлар бүләк итте. Чаллыда сәүдә үзәкләрен һәм кеше күп йөргән урыннарны тикшерәчәкләр. Бу Кемеровда булган фаҗига белән бәйле. Исегезгә төшерәм, 25 мартта шәһәр үзәгендә кибеттә янгын чыкты. Соңгы мәгълүматлар буенча 60тан артык кешенең гомере өзелде. Тикшерү комитеты җинаять эше кузгатты. Дело в том, что у себя в городе нам нужно посмотреть на эти вещи свежим взглядом. Мы сегодня утром в 7 часов утра сотрудникам правоохранительных органов и силового блока об этом говорили. Просьба соответствующим образом отреагировать, еще раз провести профилактическую работу. Как это сделать в рамках существующего законодательства, я думаю, каждый представляет и понимает. Поэтому у нас тоже немало развлекательных центров, немало мест массового пребывания детей и взрослых. 2017 елда алкоголь инспекциясы алкоголь сату өлкәсендә 400 закон бозу очрагы теркәгән. Бу 2016 ел белән чагыштырганда 109 очракка күбрәк. Шул арада закон бозучылар түләгән штраф күләме 10%га кимегән. 2017 елда барлыгы 2 миллион 350 мең сум штраф салынган. Причина уменьшения суммы наложенных штрафов связана с изменениями действующего законодательства, на основании которого за правонарушение, совершенное впервые и не повлекшее значительного вреда охраняемым законом интересам, вместо штрафа выносится предупреждение. Законсыз сәүдә итүче эшмәкәрләрне ачыкларга шәһәрдәшләр дә ярдәм итә. Инспекциянең кара исемлегендә 7 кибет. Наил Мәхтиев әлеге сәүдә нокталары белән булган проблемаларны шишәргә кушты. Шулай ук мэр составында спирт булган продукция әйләнешен контрольдә тоту өчен башка органнар да кушылырга тиеш дип белдерде. Я просил бы не упрощать этот вопрос. Все беды от неумеренного потребления алкоголя. Без водки еще никто не умер. Әгәр дә сезнең берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Быел 2 чолы Рәстәм Габдулла Тукай исемендәге премияга дәгъва итәләр. Бу Александр Петров һәм Мәдияр Хаҗиев. Иң югары дәүләт премиясе 1958 елдан бирелә. Аның күләме 500 мең сум. Әлегә Тукай бүләген Чаллыда бер генә кеше алганы бары язучы Вахит Имамов. Александр Петров комиссияга Тукайның бала чагы һәм Булгар турындагы картиналарын тәкъдим иткән. Мәдияр Хаҗиев татар хатын-кызлары образлары дигән эшләрен. Шушы көннәрдә генә Казанда Мәдияр аганың персональ күргәзмәсе дә ачылды. Рәссам белән хәбәрчебез Рима Әхмәтова очрашты. Сейбикә малайы белән безнең үтәмеш малайы. Монысы менә җылы май айы дип атала. Безнең татар абыйлар шулай чыгып утыра. Ханбикәләрдән башлап безнең көн хатын-кызларына кадәр 25 картина. Булар Мәдияр аганың Тукай премиясына тәкъдим иткән эшләренең фотолары. Төп нөсхәләр төрле музейлар һәм галереяларда саклана. Мәдияр Хаҗиев гомере буе хатын-кызларга мәдхия җырлаган рәссам. Алар серле, матур, гүзәлләр, бигрәк тә татар хатын-кызлары инде. Әбиләр, ак яулыклы инде бик күп ясадым. Әнкәйләр, бөтенсе бала чакта кирип калган, авылда торганда кирип калган образлар барса да менә хәзерге вакытта алар барса да калкып чыга. Минем күңел арткылы инде. Әле яңарак кына Казан Кремлендә Мәдияр аганың зур күргәзмәсе ачылды. Анда 82 картина куелган. Рәссам әлеге эшләрнең барысында Хәзинә милли галереясына һәм Булгар музеена бүләк итте. Бер нәтиҗә ясадым дип әйтәм бу күргәзмәм белән. Менә музейда калдырып. Мин нәрсәгә аны калдырам? Хәзинә өчен генә түгел, мен татар халкы өчен дип калдырам. Менә киләчәк буыннар килсеннәр, күрсеннәр, карасыннар, без ничек булганбыз. Якташыбызның картиналары Мәскәү, Питер, чит илләрдәге музей галереяларында бизәп тора. Аның шәкертләре дөнья буйлап сибелгән. 40 ел беренче сәнгать мәктәбендә балалар укыткан остаз бүген дә актив иҗатта. Үзенең шәхси мәктәбе бар. Олуг рәссам безгә яктылык һәм матурлык бүләк итә.
Рим Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Шолы ТВ Гранд цирка белән берлектә 200 балага шотлы, куаныш, яхшы кайф бүләк итте. Гастрольләр вакытында хәйрия максатыннан ел саен мөмкинлекләре шикле балаларга бушлай билетлар бирелә. Бу юлы танылган шоуга Шолы ТВ Чудо дети педагогик үзәгеннән, дети ДЦП һәм изгелек тернәкләндерү үзәкләреннән балаларны чакырды. Гимнастлар чыгышы, страховкасы, трюклар бу балалар өчен генә түгел, олылар өчен дә кызык, клоун һәм хайваннар барлык тамашачының күңелен яулады. Шолы ТВ телерадио компаниясе мөмкинлекләре шикле балалар өчен циркка билетлар бүләк итте. Изгелек тернәкләндерү үзәгеннән дә бер команда килгән. Күптән циркта булганым юк иде. Искиткеч, тел белән аңлатырлык түгел. 2 метрлы робот урындыкларда шөгыльләнүче эквилибрист һәм елан белән номерлар күрсәтүче павлиннар, страуслар, питоннар, крокодиллар әйтеп бетергесез атмосфера тудырды. Робота увидел. Мне робот понравился. И почему он тебе понравился? Потому что он двигался. Мне больше всего удивило, как силач автобус тянул. Мне понравилась акробатка, пони и попугай. Начала бег осада. Шолы ТВ Гранд циркына ел сайын мөмкинлекләре шикле балаларны чакыра. Әниләре әйтүенчә, яхшы кайф сәламәтлеккә уңай тәэсир итә. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Шәһәрдәшләр шагыйрь Рамис Оймәт белән очрашты. Ул әдәбият сөючеләр белән очрашуга Казаннан махсус килде. Үзәк китапханәгә йөрүчеләр, мәктәп укучылары, авторның үзе һәм татар драма театры артистлары башкаруында шигырьләр тыңлады. Рамис Оймәт шигырьләрен үзе укый, китап язганда нинди хисләр кичергән булса, сәхнәдә дә шуларны яңарта. Гомумән, Рамис Оймәтнең шигырьләрен башкалар да үз йөрәге аша үткәрә. Быел шагыйрьгә 50 яшь тула. Бу йомгак ясау киләчәккә планнар билгеләүче ди ул. Рамис Оймәтнең шигырьләре татар, рус, төрек телләрендә басылган. Тиздән Азәрбайҗан телендәге җыентыкта дөнья күрәчәк. Гомумән, татар әдәбияты ул бай тарихлы әдәбият. Бүген безнең татар әдәбиятын дөнья аренасына чыгарга иде. Безнең теләсә нинди телләргә дә тәрҗемә итерлек, ул безнең классикларыбыз булсын, бүгенге язучыларыбыз булсын. Гомумән, татар язучылары талантлы язучылар. Татар әдәбиятын дөньяның теләсә нинди почмагында күрсәтеп була. Үзәк китапханәдә мондай әдәби очрашулар дәвам итә. Менә кичә генә халыкара шигърият көне билгеләп үтелде. Менә ул шигърият көне безнең бүген китапханәдә аның дәвамы. Инде апрель ае кергәчтен анда безнең Тукай атналыклары башланачак. Анда очрашулар, яңа китаплар турында төрле чаралар шулай ук күп булачак. Әдәбият белән кызыксынучылар киләчәктә кайсы кунакны чакырырга икәнлеген үзләре дә тәкъдим итә ала. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән саубулашам, иртәгә очрашканга кадәр. Большой выбор женских пальто, плащей и курток с 17 марта по 1 апреля в ДК КамАЗ. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимовның өстәмә концертлары 10-11 апрель Сора Садыкова концертлар залы. Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.